Сәлам кызлар, малайлар. Бүген мин сезгә Фәнис Яруллинның "Вар елан" дигән әкиятен сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Бер кар урманда яшәгән вар елан. Юанлыгы бүрәнәдәй, озынлыгы дилбегәдәй. Аның күзләре табактай, башы кабактай булган ди. Аннан бөтен урман халкы куркып торган. Хәтта аюлар да вар елан яшәгән урыннан читләтеп узарга тырышканнар. Урмандагы җанварлар гына түгел, агачлар да аннан куркып дер калтырап торганнар. Чөнки ул агачларга менә дә агачларны дер селкетергә тотына икән. Авыл селкетә башласа, имәннәрнең читләвекләре кыелган. Агачларның кәүсәләре шартлаган. Үзенең шундый көчле булуы белән вар елан мактанырга яраткан. Хәтта ул үзенә булай дип җыр да чыгарган. Исемем минем вар елан буладыр. Бөтен дөнья миннән куркып торадыр. Кәефе бик шәп чакта вар елан бу җырны җырларга яраткан. Көннәрдән бер көнне елан койрыгын имәнгә урый да, башын түбән асылындырып җыр җырлап ята икән. Шул вакыт аның янына бер сукыр килеп чыккан. Килеп чыккан да вар еланга карамыйча да яфраклар арасыннан кыштыр нәрсәдер эзләргә тотынган. Вар еланның моны күреп бик ачуы чыккан. "Эй, син, нишләп йөрисең монда?" дигән ул сукыр. "Азык эзлим" дигән сукыр тыныч кына. "Ничек син миннән курыкмыйсың әле?" дип ысылтаган вар елан. "Ни өчен мин синнән куркырга тиешмен?" дигән сукыр. "Чөнки миннән бөтен җан ияләре курка" дигән вар елан. "Ә менә мин курыкмыйм" дигән сукыр. Сукыр тышканның бу сүзләренә вар елан ничек җавап бирергә дә белмәгән. Аның ачуы кабарган. Ул уйлап тормастан сукыр тышканны кабып йотырга булган. Ләкин сукыр тышканның ни өчен үзеннән курыкмавын беләсе килгән аның. "Эй, син" дигән ул сукыр тышканга, "мине күрүгә бөтен җан ияләре куркып кала. Бу кечкенә гәүдәң белән нишләп син миннән курыкмыйсың?" дигән ул. "Мин бит сине күрмим, күрмәгәч курыкмыйм" дигән сукыр тышкан. Моны ишеткәч, вар елан агачны селкетеп көләргә тотынган. "Хи-хи-хи, мине күрмим дисең, дигән вар елан. "Әйе шул, күрмим" дигән сукыр тышкан. "Ә беләсеңме мин нинди? Нинди? Гәүдәм иң юан, арканнан да юанрак." "Нәрсәсең ул аркан?" дигән сукыр тышкан. "Эй, аңгыра, арканны да белмәгәч, ни генә беләсең син?" дигән ул сукыр тышканга. "Суалчаннарны беләм, тагын җир кортларын." "Тинтәк" дигән вар елан. "Дөньядагы бөтен суалчаннарны, бөҗәкләрне җыйсаңда минем кадәр була алмый. Мин зур, мин көчле, мин батыр. Аңладыңмы инде?" "Аңладым" дигән сукыр тышкан. "Я, әйтеп кара алайса, мин нинди?" "Синме?" дигән сукыр тышкан. "Минем уйлавымча, син песи кебек булырга тиешсең." "Эй, надан" дигән вар елан. "Синең песине күргәнең бармы соң?" "Юк, күрергә туры килмәде. Ләкин күзле тышканнарның сөйләшеп торганнарын ишеткәнем бар. Иң көчле, иң батыр җан иясе песи дип сөйләделәр алар." Сукыр тышканны ышандыра алмауына вар еланның ачуы чыккан. Ул үзе асылынып торган агачны дер селкетергә тотынган. Агачларның ботаклары шартлап сынган, яфраклары кыелган, бөтен урман ду килгән. Кошлар куркып һавага күтәрелгәннәр.
Женликлер кошып беткәннәр. Буар елан мактанып суқыр тышканга булай дигән. Менә күрдеңме инде минем гайрәтле? Күрдем дигән суқыр тышкан. Син бит суқыр, ничек күрә алдың син аны? Дигән буар елан. Эй, дигән суқыр тышкан. Йөнсезлекне күрергә күз кирәкмени? Шулай дигәндә сызгыра өенә кайтып киткән. Буар елан суқыр тышканны куркыта алмауына бик гарьләнгән һәм бу якларны ташлап качкан. Хәзер инде бу урманда җәнлекләр һәм кошлар рәхәтләнеп яшиләр икән. Суқыр тышкан кичләрен утырып дусларына буар елан белән очрашу турында сөйли икән. Ләкин дуслары суқыр тышканның сүзләренә әкият итеп кенә карыйлар икән. Менә шуңа гына суқыр тышканның бераз гына кәефе китә ди. Шуның белән әкият тә тамам. Ә мин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Сау булыгыз.